Мәскәүдә дусларсыз син калсаң, аларны штабта табырсың. Очрашырбыз һәр чак без шулай. Татарлар штабы бик уңай. Бу йортта һәр вакыт көтәләр, туган тел моңында кичәләр. Без әзер килергә яңадан. Татарлар очраша дисәләр. Яшьләр дә парларын табышыр, балалар биредә танышыр, гаиләдә бер табын артында фикерләр фикергә кавышыр. Белербез нәселебез тарихын, милләтнең данлыклы батырын, салынган милли моң күңелгә, без монда, татарның илендә. Татарлар штабы зур гаилә, күңелне күңелгә син бәйлә. Күтәреп бар дөнья татарын, хөрлеккә бары тик син әйдә.